Хәерле кич. 25-ші, 26-ші, 27-ші ноябрь көннәрендә бөтен дөнья татарча диктант акциясендә катнашачак. Бу арттырып әйтү түгел. Мисал өчен, 2021 елда Рәсәйнең 74 төбәгеннән, дөньяның 34 иленнән 1 миллионнан артык кеше диктант язды. Быелгы чарада нинди үзенчәлекләр көтелә? Елда уздырылып килгән акциянең нинди уңай нәтиҗәләре бар? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышабыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Инде ничәнче тапкыр уздырыла, географиясе нинди, төп максатлары нинди дигән сораудан башлыйк. Кыскача гына, Ленария, сезгә сүз. Хәерле көннәр. Чыннан да быел инде татарча диктант акциясе 7-нче тапкыр уздырыла. Һәм инде пандемиядан соң без аны онлайн форматка да күчердек. Ул инде аудиторияны, географияны тагын да киңәйтү максатыннан. Ул 2016 елда уздырыла башлады. Татар теле белгечләренә, тел белгечләренә, филологларына игътибарны арттыру һәм яшьләр арасында тагы да ныграк телне популярлаштыру максатыннан. Һәм шулай ук без менә еш кына смартфоннарда бер-беребезгә сәламләшкәндә, язышканда татар телен рус клавиатурасы белән сәлам хәрефләре әйләнеп китә бит инде. Һәм шул максаттан да менә тиз генә мин даже бераз уңай якларына да күчеп китәм. Менә шушы акцияны язырга анда бит инде компьютер аша, телефон аша язып була. Теге актуаль хәзер бит инде бөтенебездә компьютер, планшетлар белән йөрибез. Һәм менә шушы акциядә катнашыр өчен әле татарча клавиатурада йөклей башладылар һәм теге яшенә карамастан да һәм мин уйлыйм бик уңай йогынтыларның берсе. Географиясына килгәндә без инде һәр татар яшәгән нуктада ул акция инде узмаган нокта калмагандыр инде. Әле шулай ук күңелле чараларның берсе безнең бер ел элек мәле Яңа Зеландиядан бер Казан егете шалтырата. Ул әйтә, мин социаль челтәрләрдә сезне күрдем, реклама бара ди. Мин Казанда яшәсәм, бәлки монда килмәс идем, мин моңа мохтаҗ түгел татар мөхитенә. Ә монда мин таптым ди, каядыр кофе-шопта, кайдадыр IT компанияда татар фамилияларын. Һәм без монда бер 7 кеше бер-беребезне татарлар таныйбыз. Һәм без әгәр дә берәр кафега килеп, кушылып сезнең белән язсак, без дә мәйданчык булып чыгабызмы дип, шулай итеп, монда инде һәрбер теге җенесенә оешмасы бармы, юклыгынан да карамастан, һәрбер битараф кеше әлеге акцияга ел сайын кушыла килә. Менә монда журналист Данил Сафаров булган булса, ул шулай дип әйтер иде, берникадәр тусовкага әйләнде дип. Шуннан да Илнар бу үзенә күрә бер тусовкамы менә шулай килеп, язып, яшьләр өчен беренче чиратта. Урында утырып, теге коллектив язу булса, әлбәттә тусовка була, чөнки анда яңа кешеләр бер-берсе белән таныша. Мин инде күбрәк үзем теге идеологик яктан ничек күрәм, татар диктанты ул минемчә милли үзаңны үстерү акциясе дип күрәм. Чөнки безнең татарларда андый массовый дип әйтәйин, күп халыклы андый акциялар гомумән юк. Без инде мәсәлән, күбесе искә төшерә Сабантуй. Сабантуй ул җирле генә урын, бер җиргә кеше җыелды, килә, китә. Монда инде бөтен җирдә бер моментта бөтен татарлар җыела, яза. Мин шуңа күрә аны шул яклап бик уңайлы дип күрәм, һәм шундый акциялар күбрәк кирәк иде. Инде нәрсәсе генә җитеп бетмәй, безгә күбрәк, наверное, алдагы елларны кем диктантта катнаша, күбрәк символика таратырга кирәк. Мин беләм, символика бар анда безнең, но минемчә аны символиканы саннарын арттырырга кирәк, чөнки кешеләрнең теге диктанттан язмаган бүтән елында бит 364 көн кала елның. Менә 364 көнендә дә ул татар икәнен онытмасын өчен, минемчә символика диктант белән күбрәк таралырга тиеш хәзер. Илнар, ул менә идеология дип бик дөрес әйттең син. Хәзерге көндә менә шундый кыска вакытлы акциялар күбрәк нәтиҗә бирә дип тоелмыймы сиңа? Менә кешене җыеп нәрсәнедер аңлату, хәзер бит инде күп кешенең вакыты юк. Ниндидер марафоннар дип әйтимме инде, белмим, күпмедер вакыт бара торган белем бирү дәресләре анда, ниндидер остаханәләр оештырганчы, менә шушында 3 көнгәме, 1 көнгәме, берничә сәгатькә җыйдың да, шунда тезислар белән бөтен нәрсәне аңлаттың да, шуның белән кайтарып җибәрдең, һәм шуның нәтиҗәсе булды дип әйтә алабызмы? Бәлкем киләчәктә нәкъ менә шундый кыска, нәкъ менә акцияләргә басым ясарга кирәктер татар мөхите. Акциялар гомумән ул кирәкле бер, мин дә әйтә алмыйм, кыскамы анда, озынчамы, но булырга тиеш. Минемчә,
бу күбрәк, ничек дип әйтәйем, моның яхшы яклары күбрәк, менә бездә әйтеп торам, тагын бераз татар оешмалары, татар дөньясы күбрәк Сабантуйга искә ала. Без инде татар җәмәгатьчеләре бик тәнкыйтьлибез дә, чөнки Сабантуйның эчтәлеге әзрәк юылып бара. Минемчә, менә бу татар диктанты кебек шундый акцияларның киләчәге күбрәк, чөнки анда беренчедән яшьләр күбрәк катнаша, икенчедән анда ул заманчарак үтә, өченчедән ул, ничек дип әйтәйем, чын татар кешеләрен җыя. Чөнки Сабантуйга анда бүтән милләтләрдә килә, ә татар диктантына татар кешесе килә. Татар каныңда булмаса, син татар диктантына бармыйсың. Шуңа күрә дә ул безгә Сабантуйда кирәк, диктанты да кирәк. Җанисәп үткәрүдә булырга мөмкин. Менә без географияны карыйбыз, кайда ничә татар катнашкан, шулардан башыбызга килә ала, шундый мәгълүмат дип әйтәйек, ничә татар менә бу төбәктә яши икән. Альтернатив җанисәп дип әйтергә була. Альтернатив дисәк тә була. Менә Гөлназ апа, без сезнең белән елга бер тапкыр очрашабыз, һәм аның сәбәбе һәрвакыт татарча диктант чарасы. 6 ел эчендә яхшырак яза башладылармы диктантны, начарракмы, статистика нәрсәне күрсәтә? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Хәерле кич барчагызга. Статистика әлбәттә алып барылмый дип әйтсәк тә була, әмма безнең менә шул 6 ел эшләү дәверендә безнең филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында язылган диктантларны һәм безгә Россия Федерациясе регионнарыннан килгән диктантларны күзәткәннән соң һәм чит илләрдән, хәтта чит илләрдән килгән, тикшерүгә килгән диктантларны күзәткәннән соң мин уңай дип әйтер идем. Уңай дип әйтелә. Әлбәттә, чөнки беренче елны әле безнең чит илләр катнашмады да бугай бит әйтмәде Нария. Уңай тенденция кайсы яктан караганда? Алар дөресрәк язалармы, я булмаса күбрәк катнашалармы? Дөресрәк язалар. Дөресрәк язалар, чөнки дөрес языр өчен алар укыйлар текстлар дип беләм. Берне булса да, бер китап булса да, яки бер генә хикәя булса да, минемчә алар укып чыгалардыр дип уйлыйм. Чөнки аларның язмаларын караганнан соң, аларның диктантларын караганнан соң менә шундый фикергә килергә була. Хаталар барыбер кими. Беренче елларны күбрәк хата булса дип әйтегендә, хәзер барыбер аларның саны әзәя. Киң таралган хаталар, иң киң таралган, ел саен кабатлана торган дип әйтим инде. Кайсы өлкәсенә карый тел белеменең? Телнең иң еш кабатлана торган хаталар ул да булса гарәп фарсы алынмалар. Дөрес язма. Мәсәлән, аларны да әйтәм, бу орфография буенча орфографик хаталар, мәсәлән, әммә сүзе, әмма дип язасы урында әммә дип инде шулай языр. Канәгать сүзен, тәэсир сүзен, шундый андый сүзләр безнең текстларда күптә түгел, әмма очрап тора шулай да. Бу әммә сүзе инде көндәлек кулланыла торган сүз, әмма менә шунда да хата киткәли дип әйтик инде. Әмма дөрес ничек языла, шуны да әйтеп китеп файдасы булсын. Әмма дип языла, әмма әйткәндә без әмма дип әйтәбез. Һәм дөрес әйтәсез, пунктуациядә дә безнең шундый елда кабатлана торган хаталар, ул да булса кирәкмәгән урында үтер кую. Кирәкмәгән, нәгел кирәкмәгән урында монда кирәктер әле дип үтер куялар. Ниндидер логик басым булган урында инде. Бәлки. Һәм иң еш кабатлана торган хаталарның берсе ул аерымланган хәлләр янында үтер куймау. Менә монда инде бу, әлбәттә, булар бөтенесе дә мәктәп программасында узыла. Шулай бит, мәктәптә бу турыда беренче сыйныфтан башлап, орфографиядә нәкъ шулай ук, ул инде бөтенесе кат-кат кабатлана, 11нче класска кадәр бөтенесе дә кабатлана. Әмма күрәсең, менә укуның, матур әдәбиятны укуның бәлки җитәрлек дәрәҗәдә булмавы аркасында менә бу хаталар һәм орфография һәм пунктуация китәдер дип уйлыйм. Матур әдәбият укымау аркасында. Гөлназ Ринатовнаны тулыландырып, біз әле беренче елларны акция турында хәбәр таратканда, мәктәптәге укытучы күз алларына килә һәм халык икеле алырмы дип катнашмый, шулай итеп курка, ниһаять 7 ел дәверендә хәзер без гомумән икеле, өчле билгеләреннән киттек. Анда куела, әфәрин булдыргансың яки әфәрин тырышырга кирәк. Бу чыннан да күп кенә алдынгы мәктәпләрдә дә балаларга бит инде йолдызлар куела, теге оценочный билгеле фикерләү булмасын дип. Хаталар күрсәтеләме? Менә синең язган диктантыңда шундый хаталар бар, шул якларга игътибар итәле дип берәр аңлатма язылып җибәрәме анда? Әгәр дә инде кеше үз ноктасында мәйданчыгында яза, ул инде филологлар белән элемтәгә керә. Безнең бит инде объемнар чыннан да зур, һәм безнең филологлар тикшергән эшләрнең билгеләре куела, һәм инде алар үзләре билгесен
кіріп, сайттан кіріп қарай ала һәм сертификат катнашучысын ала. Ул катлаулырак. Дәвам итеп әйтергә ярыймы? Безнең мәйданчыкта филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты мәйданчыгында язган кешеләр безгә киләләр. Безгә киләләр өлкән яшьтәге ханымнар, алар телефон килмәсәләр, шалтыраталар, ничек минем диктантым, кайда минем хатам. Менә былтыр да бер ханым, ул килде, шалтыратып кына калмады, килде. Без аның белән сөйләшеп утырдык, бергәләп сөйләштек, диктантын карадык. Ул үзе җибәргән берничә генә хата инде, берничә генә хата. Анда да бик нык дулкынланды. Булай булырга тиеш түгел дип. Түгел, нәтиҗәләрен белергә тырышалар. Ләйсән, син менә язасың да шуның белән Алла хәбәрме, әллә нәтиҗәләрен шулай менә бу ханымнар кебек белешергә тырышасыңмы? Белешне мин язган хәтле язган бөтен татарча диктантлар Аллага шөкер маңа хәтле бишле булды. Шуңа күрә мин аларга мөрәҗәгать итәргә кирәк түгел, ләкин мин аның шундый бер әйберен күрәм, менә ул хакта әйтелде. Без гадәттә бөтен татар проектларын җырлый, биюле ничектер менә шундый форматта күз алыйбыз. Ә менә татарча диктант ул чыннан да менә шушы калыплардан бераз гына читкә чыгара торган һәм чын мәгънәсендә татар күп гасырлар дәвамында укымышлы, белемле халык икәнлеген тагы бер катраслый монысы бер. Ләкин аның икенче бер ягы да бар. Беренчедән татарча яза белмәгән кеше татарча диктантка бер кайчан да килми. Һәм без аларны бу рәвешле әлеге акция аша ниндер милли мөхиткә кызганыч ләкин тарта алмыйбыз, монысы факт. Һәм аны кирәк алырга ярамый. Кирәк, чөнки әгәр дә без аларны тартып китермәсәк, алар бер кайчан татарча сөйләшә дә башламаячак, татарча яза да башламаячак. Шул ук чит төбәкләргә килгәндә аларның анда укыту программасында татар теле гомумән юк. Әгәр дә Татарстанда әле азмы күпме дәрәҗәдә һәр хәлдә менә бездән соң ничә ел дәвамында килгән буын татар телен укыса, киләсе буыннар ул татар телендәге диктантны ничек язасы, ансы да зур сорау астында. Һәм бу темага без әйләнеп кайтырбыз, чөнки бездә чит төбәк вәкилләре дә бар бүген, ләкин бу хакта рекламадан соң фикер алышырбыз. Эфирда таяну нуктасы тапшыру, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Бүген татарча диктант язырга әзерләнәбез. Кунакларыбыз арасында Кыргызстаннан килгән кунагыбыз да бар, Гөлсинә ханым. Сездә татарлар киләме, бу чарада катнашамы, яшьләр бармы? Шул хакта. Безнең шушы диктантыбыз бит инде диктант булгачан 2017 елны безнең Каюм Насыйри институтыннан үзебезнең татар классын ачылды. Каюм Насыйри исемендәге. Шул 17 елдан бирле без диктант яза башладык. Башта безнең диктантны яза башладылар 7 кеше. Балалар 7 бала инде. Шул елдан ел хәзер күбәйгән саен күбәя. Менә былтырларны бездә 62 кеше яздылар диктантны. Шуның өчен мин уйлыйм, бу диктантны язырга кемнәр проект ясаганнар, алар бик татар халкының дәртен, татар халкын күтәрү өчен ясаганнар инде. Шуның өчен менә безне әйттеләр бит әле анда татарларга язар, юк татарларга түгел. Менә бездә йөриләр безнең якшәмбе классыбызга, башка милләтләрдә йөриләр. Ну аларның инде кайда әбиләре инде аларның татар булганнар. Сез нинди шәһәрдән? Нинди шәһәрдән? Бишкек шәһәрендә. Бу 62 саны күптә түгел кебек. Мин 62 саны әздә түгел, чөнки без шит җирдә торабыз. Шуның өчен менә ул дәресләрне үткәргәндә бит елның-елында арта баралар. Әле шуны әйтәсем килә, менә шул диктантлар яза башлагачтан яшьләрнең даже дәртләре күтәрелде. Диктант язабыз, татарча сөйләргә өйрәнәбез, әйдәгез татар ашларында пешерергә өйрәник дип. Шуның өчен яшьләр җыелышып пәрәмәчтә ясыйлар, бәлешләрдә ясыйлар. Шуның балалар яза башлады дип, беренче катнашучылар турында. Менә чит төбәкләрдә яшәүчеләрнең төп борчулары ул һәрбер буын сайын ассимиляциягә күбрәк бирелү, һәм тел онытыла бару. Бу очракта сезгә ярдәм иткән корал булып дип әйтик инде, бу Якшәмбе мәктәбе булып тора димәк. Якшәмбе мәктәбе, шул Якшәмбе безнең Якшәмбе мәктәбе инде 30 ел буена бара. Но менә шушы ныклап шушы диктантларны яза башладык инде, кайчан бездә ачылды Каюм Насыйри институтының, филиал дисәм дә була, факультет дисәм дә була инде. Шуннан соң без уже диктантларны яза. Аңгырчы без сөйләшәләр, укыйлар, үрәнәләр. Шул диктант язу башлаганнан соң яшьләребезнең дә теләкләре күбәя бардылар. Хәзер менә бүгенге көндә безнең шул
62 кешедән 60% яшьләр булсалар, калганнары олы яшьтәгеләр. Олы яшьтәгеләрдә бит әле хәзер чит җирдә торгачан без үз телебезне бит инде гел кулланмыйсың. Кулланмыйсың бит. Шуның өчен хәзер олы яшьтәгеләрдә үзләрен инде мин татар дип санап, татар диктантларын язалар. Ул диктантны язарга үзебезнең бар классыбыз. Милли үзаңның үстерүче чара инде, билгеле. Казан мэриясе да килеп кушылды әлеге чарага. Ничегрәк менә бу идея туды, менә әлеге чарада катнашырга. Сез бит инде күпләп Казан мэриясенең үзендә үтәчәк. Шунда әлеге чара безнең өчен инде яңалык түгел, традицион рәвештә ул быел да узачак. Казан башкарма комитетында махсус мәйданчык булдырыла, һәм без үзебезнең хезмәткәрләребез өчен әлеге акцияны оештырабыз. Һәм теләгән һәркем татарчаны начар беләме, яхшы беләме килеп кушыла һәм үзенең татар теле буенча белемнәрен тикшерә ала. Ничә кеше булыр дип көтәсез быел? Әлеге быел саннарны әйтә алмыйбыз, ләкин былтыр шактый гына кеше катнашты һәм җитәкчелек катнашачакмы? Ала бирсә дип өметләнәбез, чөнки әлеге без теләүчеләрнең гаризаларын кабул итәбез, кемнәр катнашырга тели һәм шунысын да әйтергә кирәк. Төрле бүлек җитәкчеләре, зур җитәкчеләр хәтта үзләре дә сорап алалар, кайчан татарча диктант була, безгә әйтегез әле дип көтеп торалар. Монда бераз киңрәк сорауга да күз саласы килә. Илнар, менә бүгенге көндә татарча дөрес язабыз дип әйтәбез икән. Ана бит инде менә матур әдәбиятны укып кына түгел, башка кешеләрдә яки үзең язган вакытта ничек итеп кулланганыңны, нинди хаталар җибәргәнеңне күреп тә өйрәнеп була. Үз мисалыңда дип әйтим инде. Рус телендә, инглиз телендә без язышабыз икән, компьютерданмы яки телефоннанмы, анда безне төзәтеп баралар. Хата җибәрсәң дә, хәрефләрен ничек итеп җыйсаң да, сиңа дөрес сүзне күрсәтә. Татар теле белән мондый мөмкинлек юк бит инде бүгенге көндә. Менә андый төзәтмәләр кертеп бару, бу бит инде бер өйрәнү инструментыннан мәхрүм калу дигән сүз. Бу өлкәдә селкенүләр бармы икән? Менә шрифт бар, ул әйбәт. Ләкин менә ул гаджетларга дип әйтик инде, кертү, менә шул төзәтмәләрне кертү, шундый тәкъдимнәр булып бару. Аны инде күбрәк безнең татарская семиотика институтынан эшләгән галимнәрне сорарга кирәктер, чөнки алар кайбер клавиатураларны чыгара һәм анда мондый сүзлекләр бар, анда мин үзем менә кулланам, кай вакытларында бар. Ничек кулланасың син? Мин моны мәсәлән смартфоннан язам, кайбер сүзләр анда дөрес язылуын күрсәтеп бара, кайберәүләрнең. Димәк, куеп була аларны. Куеп була. Теге урыс һәм инглиз телендәге кебек яхшы түгел инде, кайберәүләре була. Мин күбрәк нәрсәгә игътибар итер идем. Менә мин безнең кайбер әйтүчеләр белән тулысынча килешеп тә бетмәйм. Алар әйтәләр, менә татар телен белгән кеше генә килә дип анда. Укыган кеше дип әйтәйек инде бит. Регионнарда алай түгел, анда күбрәк менә кем өйдә әзрәк беренче сүз сөйләшкән, ишеткән. Анда регионнарда бит татар телен өйрәнүчеләр хәрби гәз, мәктәптә даже 1-2 сәгатьтә ул бик әз була. Менә мин үткән атнаны гына барып 2 атналық Новосибирскида булдым. Анда даже авылларда шактый авыр хәлләр хәзер. Анда кайбер авылларда 1 сәгать калган, кайбер авылларда әйтәләр, бездә уже саф татар авылында татар теле юк, даже 1 сәгатьтә атнасына. Шуңа күрә мин хәтле оптимист карамаса, мин аны күбрәк карарым. Там бераз әйтәм, татар диктантын ул именно триггер буларак кына. Анда без кешеләрне дөрес итеп татарча сөйләшү, язу тем более өйрәтә алмыйбыз. Чөнки кеше мәктәптә әзрәк булса да, хотя бы атнасына 2 сәгать укымаса, ул гомумән өйрәнә алмый. Шуңа күрә без үзебезне тәгә бик оптимистик карамаек. Без мин күбрәк күрәм инде моны именно триггер буларак кеше килә, үзенең дусы беләнме, да туганы беләнме кызыксынып китә. Бәлки аннан соң тарихын да өйрәнер, бәлки әзрәк сүзлеген дә әзрәк өйрәнер, шулай дип кенә. Булай инде тулысынча диктант дип мин шуңа күрә күрәм инде нәрсәдә монда менә безнең бит инде бар андый кызык момент, бит ел сайын география артырга тиеш дип. Без кайсыдыр нөктәгә килеп җитәргә тиешбез. Менә ничә анда елына 1 миллион кеше катнашамы, 1,2 миллион, аннан соң уже үсмичә ул. Анасын кәмеп барырга мөмкин. Безнең телне белү, татар телен белүчеләрнең саны кәмегән вакытта. Менә Линаридан сорарга кирәктер, ничә кеше катнаша елына. Синең сүзләргә ләйсән каршы килде бугай. Мин каршы киләм нинди мәсьәләдә, мин бик күп еллар дәвамында татар балалары белән эшләдем һәм гади генә җәйге ял вакытында аларның татар теле дәресләре бара. Мәсәлән, 14 көн дәвамында һәм диктант дигәч, аларның йөзләрендә курку һәм апа, нәрсә дип безгә моны яздырасыз. Бу нормаль хәлет. Һәм мин мәсәлән, гомумән татарча белмәгән, хәтта татар хәрефләренең дөрес язылышын белмәгән бала татар диктантын килеп языр дип һич кенә дә уйламыйм. Илнар, гафу итегез, ләкин бу чынбарлык. Чөнки яшерен батырын түгел,
Шит төбәкләрдә генә түгел, бүгенге көндә үзебезнең Татарстаннан татар телен белү дәрәҗәсе нык кими. Аны куллану да кими, аны белүдә. Чөнки бу белем бирү системасына турыдан-туры бәйле. Һәм без моны берничек тә теге ниндер алсу төсле күзлекләр генә киеп, менә билгеле сез бик зур эш башкарасыз. Әфәрин, ул шулай булырга тиеш, ләкин проблемалар да бар һәм юк түгел. Һәм менә шушы татар телен белмәгән, яза белмәгән кешеләрне ничек итеп менә шу татар тематикасына җәлеп итү, монысы инде башка мәсьәлә. Менә моның турында генә соңрак сөйләшербез. Тагын бер фикерне видеоязмадан карап белик. Яшь кеше диктантта ел саен катнаша, ул Тахир Вәлиуллин. 8 класстан яшәдем. Һәр елны тырыштым диктантта катнашырга. Шуннан да минем хаталарым да булды, җөмләләрдә, сүзләрдә. Әмма ләкин мин ул сүзләрне өйрәнеп, ул җөмләләрне дөрес итеп язарга өйрәнеп, һәм киләсе елларга ул җөмләләрне дөрес итеп яздым. Ул менә беренчедән һәрберебезгә бик кирәкле акция. Чөнки менә без әкрен генә оныта барабыз үз туган телебезне, ул менә безнең туган телебезне саклап бара шундый акция. Хәзер инде мин Казанда яшим, һәм менә Казанда да яшәп, иншалла бу акциядә дә катнашырга планлаштырам. Чөнки бу бик кирәкле акция, ул менә барыбызны берләштерә, һәм без барыбыз да үзебезнең туган телне онытмыйк. Күреп торасыз, Петербургта яшәп тә, аннары Казанга кайтып укырга керәләр. Мондый шәхесләр дә бар, әлбәттә. Ләкин бу диктант дигәненә берәр ничек әзерләнеп буламы икән ул? Әйтик, менә 25 ноябрьгә кадәр инде белеп торабыз даталарын. Санаулы көннәр калса да, нәрсәләрне укып, ничек итеп әзерләнергә була бүгенге көндә? Бәлки әсәр сайлангандыр, бәлки шул әсәрне укырга кирәктер. Әсәр сайландымы? Әсәр әлбәттә сайланды. Текстлар сайланды. Аны әйтергә ярыйдыр бит инде. Быел әйтергә кирәк тагын үзенчәлекләрнең берсе, безнең күпчелек авторлар бүгенге көндә исән һәм бүгенге көндә иҗат итәләр. Без бит инде еш кына ниндидер юбилейларга бәйләп тә сайлый идек. Текстларны, авторларны популярлаштыру ягыннан да быел инде менә Зөлфәт Хәкимнең Гөлназирнатына тагын да җентекләбрәк тулыландырып әйтер, бәйгедә җиңеп чыккан әсәрен сайланды. Исемен әйтмәйм. Казан утларында бәлки кемдер бу көннәр арасында эзләп табып әзерләр. Бәлки әйтергә кирәктер, укырлар, тагын бер сәбәп булыр. Укый торсыннар. Безнең 1 сәгатьтә ничә мизгел. Зөлфәт Хәким, Татарстан тексты авторы. Һәм инде Рәзил Валиевны шулай ук бик матур телле сайланды. Илаһи утрау дигән. Илаһи утрау язмасыннан үзе. Аларын укый торырлар ди. Алайда дөрес язуга килгән вакытта ярар сүзлекләр бар икәнлеген әйтте Илнар, аларда тулысынча эшләми. Журналист кеше буларак, нинди ресурсларны кулланырга мөмкин тагын? Сүз язылышында шикләнсәң, кая өтер икән дип шикләнсәң, китап укытырга кирәкме һаманда? Әллә җайлырак ысуллары бармы? Шундыйсың әйткәндә, бүгенге көндә татар журналистларының әле берсендә ниндидер теге электрон сервиска кирип, менә шушында 100% дөрес татар текстын тикшереп алып була дигән бер ресурсны да белмим. Алай гына да түгел, әле бер сүзне язасың, име, анда төрле вариантлар чыга һәм алар матбугатта чыгалар. Чыга билгеле, чөнки матбугатта да һәр вакытта да хаталар китә. Бу шын барлык. Ләкин минем мәсәлән телефонда үземнең менә татарча йөкләнгән, мин әгәр дә ул сүзне үзем дөрес итеп татарча язсам, ул миңа яңадан аны җыя башлагач татар хәрефләр белән үзе тәкъдим итә. Әгәр дә үзем җыеп кына теге хәтерендә саклап калдырсам. Шуңа күрә журналистларның бүгенге көндә фақат бер генә юлы бар, ул да булса татар телен өйрәнү, белү, университетка керү һәм югары белем алу, чөнки алай булмаганчакта билгеле татар телен камил дәрәҗәдә белмәгән кеше бүгенге көндә бернинди ресурстан да, электрон ресурсында куллана алмый. Әзерлек дигәндә мин дә өстәп китим әле бераз гына. Кыскача гына. Казан башкарма комитеты хезмәткәрләре өчен, муниципаль хезмәткәрләр өчен бездә махсус бушлай татар теле курслары оештырылды. Быел инде ул 2нче тапкыр, шуңа күрә моны шулай ук диктантка әзерлекнең бер мөмкинлеге дип әйтер идем мин. Рәхмәт, аңлашылды. Инде моннан да төгәл фикер булмас, кызганыч безнең вакыт чыгып бара, тапшыру ахырына гына кыза башлыйбыз җәмәгать, ләкин төп фикер әлбәттә татарча диктантның көннәре билгеле, диктант дигәч мәктәптәге кебек калтырап төшәсе түгел, Илнар әйтмешли безнең җыела торган урын һәм альтернатив җан исәп дип исәпләсәк була. Шуңа күрә килегез, катнашыгыз, һич югы хаталарыгызны йөзегезгә бәреп булса да әйтерләр. Татарча диктант язырга без әзер, сез дә безгә кушылырсыз дигән өметтә без сезнең белән сау булашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.